азыгы мул хуҗаның кышы кыска булыр ди татар халык мәкале. Аллага шөкер, безнең тәмле керәшебездә ризыклар мулдан. Ләкин кыш кына ничектер быел бик китергә теләмәде. Ләкин һава торышының нинди булуына карамастан, һәр атна сайын безнең кунакларыбыз килә дә җитә. Һәм инде бүгенге күңелле кунаклар белән сезне таныштырырга рөхсәт итегез. Сәлам дуслар, TMTV телеканалында тәмле көрәш тапшыру һәм уң ягындагы кунагыбыз белән таныш булыгыз. Шоумен, алып баручы, пародист, юморист дигән Айнур Сөләйманов. Айнур, сәлам. Сәлам. Һәм инде аның көндәше, ягъни синең көндәшең бүген синең белән көрәшергә килгән. Шулай ук шоумен, шулай ук алып баручы, гомумән бик күңелле юморист җегетебез Илшат Исхаков. Сәлам дуслар. Hey! Булат, сәлам братан. Сәлам. Пионерский галстук пикче. Әлбәттә, бик кичәгенә. Син шундый картмыни? Будь готов, всегда готов. Служу. Гәннәрне һаман да хәтерләйм дип. Я. Җегетләр. Мин пионерский лагерьларда булганым юк. Булган бармы? Юк. Шуннан башлыйк әле. Без теманы синең булган бармы? Юк, молодец. Алла исә, сез инде пионерлар булмагач, мин сезнең вожатыегызда булмам бүген, яме? Мин сезнең бүген рефери, судья һәм алып баручы. Ә сез катнашучылар. Җегетләр, сез миңа кунакка килдегез. Әлбәттә. Кунакка бит инде буш кул белән килмиләр, ә? Шәп кенә яшәп ятасың, мин әйтәм. Яхшы урнаштың булай, Аллага шөкер. Әйбәт. Молодец, бик матур ремонтлар ясалган. Әлбәттә. Күчтәнәштән башлыйбыз. Бармысың күчтәнәш? Нәрсә алып килдең син Илшат? Бу тапшырыны караган вакытта бу гомумән поле чудеска әйләнә башлый. Крутите барабан, бүләкләр чыга. Менә яшерен батырым түгел, бөтен кеше белә инде мин бакчачы Булат. Үземнең бер Бакчачы түгелме? Һөнәремнең берсе бакчачы, ягъни мин бакчада бик ял итәргә яратам, эшләргә, һәм инде үстерергә төрле тәмлешкәләр һәм аларны тозларга. Мин тозларга яратам, тозларга бик яратам. Көнгә 10 тапкыр тозлыйм. Менә шуңа күрә мин сиңа шуны тозланган шәпкенә, былтыргы калган баздан өр-яңа шундый банка бу бакчада. Быелны тозладыңмы? Быелны әни күрмәгәндә генә тизеннән аны алдым, әле аны белми. Моның içinden нинди яшел икән беләсезме? Беләм. Бу патиссон дип атала. Сон инде син нәрсә монда бит инде гурула. Һәм дә инде шуның янында менә күрмәгәндә генә шундый бер матур гына сувенир бакчадан. Бу безнең бакчадан. Бу синең балаларың уйныймы бу? Минем балалар уйный иде. Бу синең балаларың. Белә. Хәзер белә инде уже карагач беләләр. Менә монда икән ул. Без аны эзләп йөрдек. Куркытырга күршеләрне. Безнең бакчага кергән. Рахмат, бик кирәк. Ну и менә монда магнитлар күреп торам мин, ниме? Һәм менә шулар бөтен нәрсәне Менә шундый үземнең бер кычкына гына шундый магнитны алып килдем. Булат, бу менә рәхәтләнеп карап. Туйлар, юбилейлар, корпоратив. Юбилейлар. Ябыштырып куйсыйран. Менә күренеп торсын ашы. Вау! Әйтәм бит бу күңелле кешеләр. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Суксена бүген Суксена нәрсә Мин бар? кеттем. Шагырым бит нәрсәнде? Так, монда кошелек, обязательно конвертлар бөтенесен сыңгырак. Мәҗлес ахырында. Мәҗлес ахырында ие. Кутлагач. Семейный банкка. Моны хәр бушатабыз да, шуны салабыз. Нигә син дә зур банкаларыңны алып чыгар инде монда? Мин бик скромный кеше. Мин бик скромный кеше, минем бакчам юк, минем авыл гына бар. Ләкин менә син алып килдем сгущенка. Тута. Хәзер Сырга чыкмаган. Юк, аннан түгел. Авылын әйтәм, Орловская областьта авылы. Татарстанда Авылында чыгаралар ди. Тозлаган кыяр янына вообще шәп. Моны кулланырга була әлбәттә, төрлечә. Булай гына чәй белән эчәргә була. Моның белән тортлар эшләргә була. Рәхәтләнеп инде сакларга була еллар буе. Бозылмый, берни эшләми, һәм иң мөһиме күпме кирәк. Бу тәмле СССР дигән продукт. Аны бит әле кишек кенә эшләп, кишек кенә. Эшләр рәхәтләнеп. Аса шуны белән каплап кәр кишеген. Катал шунда. Я булмаса менә җәй кенә бер кая походка барсаң, походка алып барга була үзең белән. Юк, бу безнең музейга түгел, бу минем үземә. Бөтенесе. О, рәхмәт. Всё, бер айлык запас булды була минемтан. Күршеләрне курга була шулай, җибәрәсең күршеләргә. Как раз менә Айнурга җибәргәннәр. Әгәр дә моннан курыкмасалар, белән. Монсы на крайняк. Рәхмәт җегетләр, әйдәгез инде тәмле көрәшебезне башлыйк. Я җегетләр, безнең тапшырыбызның шарты буенча сез бирелгән әлеге ризыклардан менә монда балыктан, балык, яшелчәләрдән, тавык,
Бәрәңге. Әйе. Майонез. Сибалган тауктан нәрсәдер әзерләргә тиз майонездан. Или шәп ризык, тиз генә ясый торган ризык, менә тамак ачса, ипине кисәсең, майонез ягасың, все шәп вообще. И кәбестә ашыйсың. Әйсе балыкны. Балык. Бу бит Шикеле. шәп. Тузлап. Йотасын. Яр, җегетләр. Нәрсәдер әзерләргә кирәк булачак. Вакытыгыз әле күп түгел. Я ишат син нәрсә эшләмәкче буласың бүген балыкта. Бу бит гарбуша балыгы. Мин моны алып кайтам дигән дуслар. Алып кайтам. Юк, инде чыннан да бу гарбуша, без әйдәгез бу балыкны кыздырыйк бүген. Кыздырыйк. Мин хәтерлим, элек-электән әниләр кыздырадыр я. Теге оннар сибеп. Яхшы яшәгәнсез сез гарбуш балыкларына. Гарбуша. Татарча гарбуша булмый ул. Татарчасы ничек була? Кәкрүшкә. Бездә кәкре шалгы. Кәкре шалгы сездәме? Сездә кәкре шалгы вознесениедә. Бездә кәкрүшкә. Кәкрүшкә. Яра, без бүген кыздырабыз кәкрүшкә. Бу балыкның исеме кәкрүшкә. Аның өчен мин кыздыра башыммы? Йо. Беренчедән без Салат ясызмы берәр? салат ясыйбыз. Әйдәгез әле бүген менә салат, монда ингредиентлар так кәбестә, пекинский, име Пекин кәбестәсе. Кытай кәбестәсен. О, тавык. И чипсы, шәп. Нәрсә эзли беләсең аларны? Мин Цезарь ясам дип уйладым. Цезарь булды. Тиҗиннәрен сынатыр. Цезарь булмый инде чипсы булгач. Әйдәгез ни, берәр патша исемен? Салат Карл. Карл салаты. Әйе. Цезарь түгел, Карл. Казан ханлыгында Казан ханлыгында Карл Маркс. Ярар, син җиннәре санасыңсың бүген? Мин сызганам җиннәрне. Син җиннәре сызганман. Булат, Илшат кыздыргач. Короче, баста көрсәң. Ишат син Кемдәшем булмыймы? Җинсез күлмәк киеп килгән. Илшат балык кыздыргач, мин балыкны пешерәмен инде. Шулпа эшләрбез. Уха. Инде уха Кылак. Кылак. Белмим, исемен бирергә кирәк, шулай бит. Уха булгач, инде монда бик күңелле тапшыру, шуңа күрә исемен бирербез. Уха! Дип әйе, дөресен уха булсын бу. Дисәң дә була. Но ухага кирәк инде монда барсы да бар, шуңа күрә әкертеннән башларбыз. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Һәм берәр төрле салат ясыйсыңдыр салат. Салат ясыйбыз инде, монда яшәшәләр бик күп, һәм инде күреп торабыз. Чипсы бар, чипсы булгач, аны шулай кулланырга кирәктер. Бик яратасың. Уха чипсы белән. Уха чипсы. Берәр салат ясарбыз. Салатның нәрсә икәнен белмим әле. Импровизация. Тора бара. Шуңа күрә салатның исеме импровизация булсын. Импровизация. Менә бит шәп. Карл, салат Карл, һәм салат импровизация. Кем җиңер микән? Тикшерер. Бер син алып барасың. Башыбыз. Я җегетләр, әйдәгез. Тәмле крашыбызны башлыйбыз. 3, 2, 1. Китек. Әйдә китек, суны куеп җибәрик башта. Су. Су дигәне сен ухага кирәк булса. Әйе. Ухага. Менә монда кара ухага. Уха. Бик пешкән уханы чыгардыңыз хәзер. Аны кайнатырга кирәк башта. Сиңа таба кирәк булса. Миңа таба кирәк. Таба безнең гадигән түгел, Кукмара табаклары дуслар. Чөнки мин карыйм. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара. Металл Савыт-Саба заводы ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара. Сәүдә маркасы вакыт белән сыналган Савыт-Саба Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерделәр. Уңайлык өчен әлеге заманча Савыт-Сабаны сез интернет кибет аша да алырга мөмкинсез. Һәм Яисә тәмле крашка барып җиңергә. Әйе, һәм алганда карагыз әмма һәрбер Кукмара заводы эшләгән менә мондый савытларда фирменный логотип бар. Кукмара дип язылган. Моны белән теге берсәм ни калай. Әлбәттә, бер карыйбыз. Кирәкми. Күп сөйләп эш бармый ди. Шулай шул. Эшләргә кирәк, эшләргә. Ике пычак булгач кайсы белән кисергә икән дигән сорау туа менә. Монда. Кайсы үтә, шуны белән кис. Менә бу сәйбәтрәк. Үткәнме алар? Үткән. Алабыз балыкны. Ничек тикшергәсең, Илшат? Ничек тикшергә? Илшат, ничек тикшерәсең үткәнме юк микән? Ничек тикшерәсең? Ничекме? Кая тикшереп карыйсың? О, Айнур. Нәрсә дәшмисең? Так, без аны кисеп, менә кара, без элек менә пешергәндә мин хәтерлим, аны онга нитәләр. Элек бу качан 90 елларда 47-нче елларда. Хәзер чипс белән әвәлиләр, Илшат. Без кичкенә генә безгә май салырга кирәк башта монда. кысынали башта. Кыссын. Син куштан әмма Кыздыралар аны. менә бит ничек куштан. Кичкенә генә кисеме, зурмы, ничек нинди яратасың була? Монда бик кара симит кирәк. Мин үзем дә яхшы бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ничек үткән пычаклар. Илшат, син эшләп башлар, мин кисеп бирәм инде. Пычакларда Кукмараның икән. Сигенә кушып җибәрикме? Бөтен нәрсә. Я, җегетләр, сезне әйтәбез, шоумен дип. Кем ул шоумен? Әйтегез әле миңа шу сорауга җавап бирегез әле. Шоумен менә. Бик популяр сүз инде хәзер. Бик күп шоуменнар хәзер бик күп. Әйдә булды. Берсе монда бастыра, безнең янда. Бак самлашылай инде синки. Шоумен. Радиода эшләр, шоумен. Шоумен, ягъни шоу ясый торган ир-ат. Хатын-кыз шоумен була алмый. Хатын-кыз була шоумен. Андый төшенчә дә бар. Андый төшенчә менә әле генә килеп чыкты. Шоумен Юк була. ятып бетмәйди ул, әйме? Ятып бетмәй, безгә татарларга
Булмый инде. Алып баручылар, туйлар, юбилейлар, корпоративлар. Артист. Я, Кистек синең. монда. Синең менә уха ярар. Шоуменны без инде аңладык ди. Илшат аңлатып берде. Әйе. Килешәсең. Шоумен, ул артист. Әлбәттә, беренчедән артист һәм инде медийный кеше дип әйтгәндә. Медийный кеше аны бөтенесе дә синең кебек я булат. Аны бөтен кеше дә танырга тиеш. Һәм инде Параметрлар беренче булып минемчә монда шоумен әлбәттә ул безнең син. Һәм инде ухага килгәндә монда шоу уха ха башланып китә кертеңнә. Һәм инде менә балыкны турадык. Хәзер инде кертеңнә без аны кырга алып куеп, шулай ук Нигә кырабыз? Без әле монда саныйбыз. әйе, әле иртәрәк әле. Кайнап чыгара тиешме? Кайнап чыгара тиеш. Синең уханың нидер үзенчәлеге нәрсә булачак менә? Калган ухалардан дип әйт. Үзенчәлеге шунда мин аны хәзер бик тә яратып, бик тә бөтен булган үземнең энергетиканы биреп пешерергә тырышырбыз һәм инде әлбәттә Бөтен мәхәббәтемне. Си энергиясе миндә. әйе. Ләкин инде әлбәттә уханы иң тәмлесе ул табигатьтә пешкән уха. Чөнки аны су буенда матур иттереп учакта казаннар белән пешергән уха әлбәттә иң тәмлесе дип саныйм. Ләкин инде без Син беләсеңме уха белән балык ашы нәрсә белән аерды? уха һәм балык ашы. Мин беләм. Илшат әйе җавап бирсен. Ул Уха ул менә утта пешергән. утта. Менә утта, учакта. Нигә? Балык, Ни өченме? Әйе. Чөнки тәме керә, аромат керә менә шуны белмим инде. Әйе. Менә балык ул консервадан пешергән. Yok, мен aytганнар, мен үземдә моны күп генә белдем. Уха ни өчен уха, балык ашына сер аерылып. Уха менә кая шул елгада тоттың. Аха. Суында шундан аласың да. Пешерәсең. Учакта пешерәсең. Учакта шул елга су. Күлдә тоттың икән, күл суы белән. Балык кайда йөзде, шул суда йөзде. Алай пешергән юк әле. Суны эчәргә Син ярамый. уха ашаганың җо. Кайнагач нәрсә була инде. Ярыймы? Нәрсә калмыйча кайнап. Ана тузы да була инде, ул тузланган су бит. Так, Әлбәттә. Моны алып куйык. Кырга әйбәт. Диңгез Монсы булса, шунда ярар алып куйып да. Монда Илшатка да җит Мин әле. салырга әзер. Тузламыйсың бер иншаат. Тузларга китә башлады. Мин каушап киттем, гафу итегез, монда уха дигәч. Уй килде башыма, син гомумән аш бүлмәсенә ашавагында керәсең кебек. Мин әлбәттә, ник аш Пешергәнең мәсьәләсе. бармысың? Йокларга керми бит янда кеше. Без пешергән керсен. Ашарга керә. Пешергәнең бармы инде? Гомумән, Пешергән бар, дөресен. Менә тот кулыңа икмәк я, Яхшы. Бәрәңге тотып әйт әле. Так, бәрәң күкәй тотып алып. Тотып әйт әле. Күкәй тотып әйт. Менә әйтәм. Ант итәм. Ант итәм. Минем идея гадәттә хатын пешерә. Молодец. Менә ни өчен дигәндә ул минем шәп пешерә. Лилия сәлам. Син аны беләсең. Син бит безнең туйны алып бардың була. Булат Байрамов. Инде Реклама. Әйе. 897 214 мин хәтерим әле ул 47-нче елда. Безнең ярага кадәр бит әле. Әйе. Я, син анда әле кадәр кирип китмә. Яхшы. Бик дирәңгә. Димәк, син Мин пешер. шәһәр шашлыкына, гомумән нисә пешерә беләсеңме? Әйдә. Гомумәнме? Йомырка тәбәсеннән кала. Микроволновкада җылытырга яратам бик пешкән ризыкны. Гомумән. Доставка бик әйбәт эшли безнең. Пицца, суши. Доставкалар бөтен шәһәрдәге бөтен доставкалар синең адресын беләләр инде. Сәлам Илшат бу дип йөрәде. Әйе, позывной. Син шалтыраткан. Сәлам Илшат китә. Әйе. Мин кунакларга йөрергә яратам. Булай. Шунда ашыйлар, ашыйбыз. Булай гомумән идем минем гел ризык тулган инде. Хатын пешерә гадәттә. Доставка белән. Доставка белән. Ләкин мин дә кайбер вакытта мин пешерәм горбушин. Менә ничек пешерәсең син? Менә без гына. башта май салырга тиеш булабыз монда, әлбәттә. Май ул безнең монда бар. Менә шундый матур гына тик Аладдин савытларына ашаган савытта. Ахалай дип әйтик аны. Да, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ашабыз беренче иттереп, исәргә кирәкме? Әйе. Без урыслар түгел, без исәмибез. Без салабыз гына. Тоткандай әйтәләр бит, ловись рыбка большая, прибольшая. Амада без әйтәбез, пеш балык тәмне иттереп. Һәм дә безгә файда яса. Файда яса. Син ничек уйларга файдасы? Файда яса бит. Илшат. Сынапта тотсаң, иштирәгеңне үтәсә дип. Менә ярар. Илшат әле нәрсә сөйләтегенә тәне пешсен өчен. Монда жәлләмәскә була. Син. Әлбәттә, яхшы Ул пешерә. пешерә белмим ярар. Пешерәм дип. Аның пешергәне юк. Ул бәлкем беләдер дә. Ул үзенең пешерә белгәнен белми. Әйтмәгез инде аңа. Вакыт юк. Пешерә белгәнен белми ул үзенең, беләсеңме? Ә син? Нәрсә мин? Гомумән. Минем пешерә иде. Күбесенчә әни. Хатын шулай пешерә, ләкин инде Илшат аны айырмалы буларак минем туйны беркем дә алып бармады. Чөнки Син алып бардың, әйе. Чөнки минем туй әле үтмәгән. Әле мин никах белән генә торабыз, Аллага шөкер инде. Хатын пешерде, Алып баручы бар синең. Әйе, выбирай. Туй мәсьәлесендә. Беребез свидетель, беребез алып баручы инде. Әйе. Ярар, алсын. Беребез диджей. Так. Хатын пешерәмесең? Хатын пешерә, әни пешерә күбесенчә, чөнки әни минем инде күбрәк иде. Инде күбрәк әнинең пешерүенә ияләштем. Һәм инде бүгенге көндә, Аллага шөкер, рәхәт.
Инде үзем элек күбрәк пешерә дирем. Яни авырган чакта, яни больниста булган чакта үзем ашлар пешерә дирем. Һәм инде шушы вакытларны әз генә искә төшереп, бергәләп хәзер инде мотор иттереп үзебездә берәр нәрсә эшләрбез. Ләкин инде уха дөрестән дә теге былай өйдә пешергәнем юк әле. Менә бүген беренче тапкыр үзем уха пешерәм дисәм дә була. Исемдә калганнар дигән уха була инде. Исемдә калганнар уха була бу. Ошондыр. Исән калсак ярый инде. Егин контрольдән бара бар иде. Иң мөһиме минемчә ризык Пешергән бар инде мондай теге пешермәгән чикләрне сезнең кебек. иң мөһиме әйбер пешергәндә яхшы кайф белән пешерергә кирәктер дип саныйм мин. Һәм инде яхшы кайф белән пешергән әйбер ул бик тә тәмле була торган. Безнең яхшы кайф белән пешергән әйберләр тәмле булырга инде алай бирсә ошап тора. Хәзер инде кертгән бәрәңне турыйбыз, бәрәңне турап. Һәр бәрәңгә утыртырга кирәк. Вакыт әле салкын бәрәңге утыртырам. Я, бәрәңге утырту дигәннән инде сезнең бит бакчаларыгыз да бар. Бар, Аллага шөкер. Но бәрәңгә утыртмыйбыз. Нишләп? Чөнки бәрәңге һәр кибеттә тулган, нәрсәгә утыртып аны Колорадский Утыртасыз бакчагызда. Бакчада чәчәк утыртабыз. Кыяр, Әйбәт икән. кыяр, помидор, суган. Чөнки файдалы, матур, рәхәт. Әйе, Җайлы. кемдер бавыр утыртырга ярата бакчада. Біз суган гына Бауыр утыртабыз. сыртмагыз инде сездә. Менә тузларга кирәк балыкны. Иң мөһиме шул. Туз ул кемдер әйтә агу дип, ләкин инде пешкән вакытта туз ул файдалы әйбер. Менә күпме туз салырга өйрәтимме? Әйдә. Менә булай салабыз без аны, матур иттереп менә, карый. Вот, тузланган тәмлерәк була бит инде. Тузламыйсыңмы дип? Юк, мин андый гадәтем юк. Андый начар гадәтем юк булат. Аны тәмлесе шул бит инде. Иң тәмлесе. Тәмледер инде. Бәлкем катнаш итеп тузыйдыр. Юк, ул минем бик матур. Матур яра. Бу бик иштәлекле җавап булды. Яра балык дигәннән. Менә интервьюларда бар шундый әйтәләр. Бер сорау, аны бөтен интервьюда бирәләр инде гадәттә. Әйе. Балык булгач искә төште. Менә алтын балык тотсам нинди эш теләк теләр идең әдә. Тиз генә эш теләк. Эштеләк иң беренче иң беренче сау сәламәт булырга. Бөтен кешегәме ул үзеңә генәме, ниңәме? Бөтен кеше сау сәламәт булсын, сау Җир сәламәт. шарындагысымы? Бер төн җир шарындагы кеше сау сәламәт булсын. Бер. Җир шарында бу миллиард булыр, 7 миллиард, ха? Так. Әле Кытайларда Алла уйлагандай бит әле. 2. Икенче хыял бар шәрмендә. Так, 2 булды, икенчесе. Туктале. Менә булды, менә балык үзе дә китте, сиңа килде балык. Сау сәламәт иң зур бәхет инде. Алтын балык. Эш теләк тиз генә. Алтын балык. Уйный суда, җырын чыгарган. Теләк әйтергә. Теләк, бөтен кеше бәхетле булсын, елмайсын. Җир шарында бөтен сәламәт. Бөтенесе бәхетле миллиард булсын. Сугышлар бетсен менә, иң мөһиме шуны әйтәсем килә. Әйе, сау сәламәт булсыннар, матурны әйтеп, узын гомер балалар Бер миллиард мөһим акчада мөһим түгел булат. Акчада түгел, сидер кыза безнең Бәхет. Бәхет ул Ойнады. Сез җегетләр булды. балыкчылар түгел икән. Аңладым мин, балыкчылар түгел. Без инде андай әкиятләргә хәзер ышанмый башладык. Әле шулай маршы ышанып йөрисезме? Чөнки әкиятне үзең эшләргә кирәк. Тормышта инде барысында үзең хезмәтең белән Үзеңгә алтын балык булыр. Бер искә төшә, вручение, мы рождены, чтобы сказку сделать былью. Әйе, үзебез. Америка искә төште, мы рождены в Советском Союзе. Так, Булды мәсәгә. Алга таба барабыз. Алга барырга кирәк. Уха, ул суансыз булмый. Бик матур итеп чынлапмы? Әйе, суаның менә берсен салып җибәрик без аның былай гына. Бөтен килеш. Берсен инде теге колечко дип инде турап мотор иттереп без аны шулай салып җибәрбез. Затабыз дигәндә. Миңа кызык әлбәттә нәрсәдән гыйбарәт булыр икән әлеге уха, әлеге балык. Һәм кәкрүшкә. Кәкрүшкә, әйе. Кыздырылган кәкрүшкә. Кәкрүшкә бит берәү генә. Кәкрүшкә Исемле. Син икесенә дигән. Кыздырылган кәкрүшкә. Кыздырылган кәкрүшкә. Менә креңгенә иттереп куябыз. Ләкин бу бигрәк мин башта ну кукмара табагышы. Үзенә үзе пешә. Пешерергә дә кирәкми. Шулай ди. Без менә элек нишәптер мин хатırlayам, менә белән әвәлиләр иде. Нигә әвәләмәдеңсең? Юк бит. Давамыйларыбызны бит бары исрамаган. Нигә әйтмәдеңсең? Син нәрсә эшләдең? Мин аны түгел дип торам башта. Исрамаган балага каптырмыйлар. Нишәгә? Күрәсеңме нишәгә? Әйе, шул. Еламаган балага сөскә каптырмыйлар ди. Еламаган балага? Еламаган бала буламы инде ул? Бирәлесең әнә. Агач. Тимрәсең моны табага, тимер кашык белән керергә ярамый. Ник симия салып бетергәч не әйттең соң? Балык бит тимер белән кермәдең. Тимердән. Камерам белән. Ни өчен тимердән ярамый? Тимер белән ни өчен ярамый? Кырырга ярамый. Әфәкенә куябыз аны. Синең кебек җегетләр килеп анда кырып бетерәләр. Әйе. Алай ярамый. Нине пасёшты диләр татарча. Дөрес, бара-бара. Менә монсы, әйе монсы. Икрасын салабызмы соң?
Ансы керек түгел, ансы керек түгел. Керек ме? Болды. Мақсат ең қайтып кетесің. Бізден күштен аш. Қайтқаш пішіріп көрсетем. Міне бұл темнішкелерді түсірік. Сал етем. Айда, мына бұл темнішкелерін. Темнішкеге орын қалды. Не мысал бұл ең, яра. Шында орын. Яра, шулай. Міне шулай Осы тұрып ашарды қылса. Алла берса. Міне шулай тұрып ешем айтамыз енді. Аңлашылды, бик матур яшайсыз екен. Ярар, сіз қазір енді ішке кірішесіз. Біз алға таба барабыз, һәм инде картина кишерне турара керек була. Кишерне тура. Киха башта бераз кайнасын булары. Берсен бер. Кайнап чыккан арада, сез нәрсә эшләгән арада мин исегезгә төшерим әлегә аш бүлмәсе белән безне центр мебели кибете тәэмин итте. Сыйфатлы мебельнең бөтен ассортименты кулай бәягә журналистлар урамы 56-нчы йортта урнашкан центр мебели кибетендә. Һәм инде әлеге матур эшләмәле күрәсезме? Карагыз, кара. Сибитәле безнең. Сибитәле гомә безнең молодожон дип әйтергә кирәк әле, яшь кияү. Менә шундый матур әйберләрне син бик яшь түгел инде. Саклан карап әйтәм. Берешкән шикелле. Сибит яратасың, ялтыравыклы әйберләр яратасың. Бу безгәме инде бу? Бу сезнең хатыннарыгызга. Хатыннарыгызга әйтегез шундый бер күрдем дип, һәм игездә дә урнаштырыгыз. Урнаштыру өчен игездә барыгыз Индиго компаниясе, чөнки аларны безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Аш су бүлмәсенә һәр вакыт керәсегез, килеп торсын өчен, аппетит уянсын өчен Индиго компаниясына мөрәҗәгать итегез. Алар кухня өчен сыйфатлы оригиналь фартуклар һәм элмә токталар да ясыйлар. Инде ясый башлады. Салатын әле сатка күчмәгәннәр икән бу җегетләребез. Әйләндерәк. Соңсасмы суган? Суган салырга гына дип. Ай, тәмле булачак, ямен. Хәзер шулай. Булышын сенде Ишатка. Я, безнең җегетләр инде сөйләүдән тышта эшлиләр икән, үзегез күреп торасыз. Ә нәрсә эшләүләренең дәвамын без берникадәр рекламадан соң күрербез. Тәмле көрәшебездә реклама. Хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучылар, TMTV телевизоры каналын караучылар. Кара, пародия, яңа пародия туды. Бездә кунакта бүген 2 шоуман, 2 алып барышы. Мен бик күңелле җегетләр, бик талантлы җегетләр дип әйтәмен. Ишат Исаков һәм Айнур Сөләйман. Һәр хәлдә Айнурның менә бик зур таланты бар. Минем дә зур. Пародия остасы. Ансы. Бигрәк тә инде безнең Татарстаныбызның президентына бик күңелле, матур пародиялар күрсәтәләр сине. Күргәнемдә бар. Әйдә шуны берәрсен экспромт син бит импровизация дигәнең, әле импровизация менә монда. Берәрсен минем белән Әле монда Александр Григорьевич килгән юктыр әле. Килгән юктыр әле. Арчы булмасын инде, караган юк менә. Ул пилотный тапшыруда булды безнең. Син Булатны күрсәтеп кара, Булатны. Беренче. Рөстәм Гаҗиев күрсәтеп була, менә мине күрсәтеп була икән. Син булам икән менә. Син мине күрсәтә алам, менә. Мине күрсәтеп була икән. Тәмле кереш. Сине күрсәтер өчен Булат син белән күбрәк монда очрашырга кирәк. Инде бер тапкырына түгел, күбрәк очрашырга кирәк. Ләкин Рөстәм Гаҗиев белән әле үзем шәхсән очрашмасам да, инде аны еш кына күреп, сорыйлар. Шалтыратып әйткәннәр юк. Сорыйлар Әле бу Рөстәм Нургалиевичнең ярдәмчеләре син җегет әйе туктат ул эшеңне дип. Юкмы? Миндә телефон юк. Һәм инде әйдә бергәләп шакырып карыйк, һәм инде нәрсә сиңа бер Шулыгыз әйе, менә тапшырырга кирәк. Сәлам достар, TMTV телеканалына тәмле кереш, һәм бездә кунакта бүген Рөстәм Нургалиевич. Мине хара. Рөстәм абый. Хәерле көннәр, хөрмәтле телевизор караучылар, TMTV телевизоры каналын караучылар. Булат, сәлам. Инде бик озак уйлый торгач, нәрсә эшләргә сиңа бераз файда булсын дип исем бирергә булдык. Син инде шушы тапшыруны күптәннән алып барасың, һәм инде яңа исем, яңа звание сиңа. Ул да булса Татарстанның атказанган пешекчесе исеме бирергә булдык. Шуңа күрә рәхәтләнеп шушы исемне җырт, һәм инде Ишатка әз генә булса да булышкалап җибәр. Бераз балыкларын, тавыкларын. Тавыклар безнеке, Татарстанныкы. Сделано в Татарстане. Үзебезнеке. Рәхмәт. Булда мин бу язма белән битне бара алам хәзер. Була. Тегендә. Аны күрдегезме? Илсур Раисович булса була әйтер. Хөрмәтле Казанлылар, хөрмәтле Булат, Айнур, рәхмәт, спортсмены, молодцы. Без булдырабыз, пока. Буда солянка була инде. Атаган кемнәргә бик яхшы килеп чыккан пародия. Артистларга Артистлардан.
Илшатка берәр пародия эшләргә кирәк әле бер кайчан. Миңамы? Әзерләнәм икенче тапшыруга Илшат даган килсә, сиңа чакырса, Илшат белән икебезне шулай тагын кабаттан Илшатка пародия эшләрбез. Ләкин инде бүгенгә килгәндә, бүгенге вакытка килгәндә безнең артистларга шулай ук бик тә ярата халык пародиялар, шулай ук теге ничек әйтим, Кемнәрне мәсәлән бик яхшы. иҗат кешеләрне яраталар. Бик яхшы әлбәттә Салават инде. Салават инде ул һаман бана. Ләйсән Гыймаевны бик ярата. Талган киме. Аны Илшат та ясый торганнар Салаватка. Юк, икенче Салават, яшь Салават. Так, артистларга килгәндә кемне яратасың Илшат? Кемне? Ләйсән Гыймаева бик мөһим. Син җиңдең бүген Илшат. Син җиңүче. Яшьлегем Кемне яхшы килеп чыга? Любойын. Фирдус Тимаев. Фирдус Тимаев. Әйдә эшләп карыйбыз, беләсеңме кемгә эшләп карар икән дөрестән дә. Бик күп артистлар. Зөһрә Шәрәфиева. Зөһрә Шәрәфиева. Искә төшмәй. Кем әле ул? Юк, башта буталган артистлар, теге бик күп тавышлары монда уйнарга тиеш башымда. Юк, мин Зөһрә Шәрәфиева бар. Зөһрә Шәрәфуллина. Әйдә Реза Шәрәфиевдан эшләп карыйк алайса. Менә әйткәч инде искә төште. Бәре тоттырып карадың, ирекәләдең, назыладың, күзен нурларын алып килде миңа сөю назылары. Бәре тоттырып карадың, ирекәләдең, назыладың, күзен нурларын алып килде миңа сөю назылары. Вот Реза Шәрәфиев булды бу. Инде кызлар ягына килгәндә әйбәт, һәм инде егетләргә дә берәр пародия эшләп җибәрик, әйдәгез егетләргә. Кемнәр безнең булган? Фирдус Тимаев инде. Фирдус Тимаев. Элвин Грей. Ялама, ярсыма, син үзең гаепле барысына. Сән Нургали җырлаган кебек булды бу чагы. Рәхмәт, Айдар Сулейманов. Кара, син пародия барасыз? Гомумән, мин пародист кеше, мин үзем. Мәсәлән, менә мин мәшине пародировать итәләр. Мәшине? Әйе, ата мәшине. Әйдә. Мяу. Я мысал атады. Хорошо, а? Мяу. Мяу. Син пародист икәнбез. Менә ике ата мәше кара. Атаган йөрер мәше. Шулайлар. Синең салатыңны бит инде монда. Импровизация бар. Негизе бар. Негизендә Тавык. Майонез белән майонезны бик күп салмадык, чөнки исланган тавык дип әйтик. Исланган тавык монда майонез бик күп салынмады. Инде әзәзләп кенә без аны этажлап хәзер төзербез. Менә бәрәңге монда әкертнәсенә шулай ук суган ала берсе салырбыз. Һәм инде әкертнә шулай ук майонезларын да өстәп җибәрәбез. Менә шулай итеп импровизация ясыйбыз инде шул салаттан. Әкертнә төзелә. Дигән әйдә мистика импровизация салызны төшереп карыйм. Мин сиңа үзем берәр шигырь Әйе, шигырь. Менә бик талантлы. Не, менә килгәндә Святослав Исхаков фикеренчә бик талантлы җегет Илшат Исхаков. Килгәндә монда пробкалар, юллар ясыйлар бит инде бетәчәдә. Мин утырдым, әйтәм, буш кына утырмыйм, берәр шигырь ясыйм. Менә кара укып. Килдем әле мин дә бүген үземне сынап карарга. Тәмле көрәштә катнашып, берәр ризык майтарарга. Team TV каналын бөтен халык карый, бүген нәрсә пешерерләр дип башларын кашый. Мин пешергән бүген ризык булмас, булыр шедевр. Чөнки беренче тапкыр пешерәм, the best булсын инде forever. Бу тапшыруны инде күптән дустым Булат алып бара. Шакара күптән. Ләкин нишләптер гел ябык ул, тамашачы гына тазара. Кеш бир безгә, я Аллам, исән сау гына калырга, ризык белән агуланмыйча өйгә кайтып җитәргә. Пробкасын булган. Ярсаң. Бик заук Кайдан Шалла шакилдең әле шат. Рифмаларын хәтта инглиз теленнән дә алган. Барыбер forever күрдеңме? Барыбер forever. Бу безнең 21-нче Forever. Анысы бездән спортсменнар күп кенә килә, туристлар. Улар бу тапшыруны карый. Әйе, карый. Нәрсә турында була? Forever. Hola, gracias. Тәмле краш. Тәмле краш. Forever. Fish. Безнең балыкны хәрни. How much is the fish? How much? Garbuша. How much? Garbuша. Oh, very much. How much is the fish? How much? Ничә сумды? Илшат. Рәхмәт за перевод. Кыйбат инде димме? Кыйбат инде. Чөтә мен күбрәк булды әле моның кәбестәсе. Үзең барысына турадың әле, бертесе турара дигән сүз түгел. Тагы бәрәңгендә турап салын шунда. Мин теге еләшкән бушка турарга. Яра. Илшат, тагы менә. Айну кирәкме сиңа кәбестә? Кәбестә.
Kimisi şitkari alqım, men qoldir biraz ona. Мында жылата башлады әле Илшат, жылата. Алып қой, ауларын тура бітір. Соған. Ең қызығы тураған уақытта Әйтегенде суан жылата башлады. Жетер. Береке жақтан мына Сен деген турисің. қайтырсың. Ей, суан жылата башлады. Жылатайын. Телисің мен жылайым. Жоқ, бұл жеңілуінің бір себебі міне. Давай. Әйдем. Болат. Мен жылай башладым. Нешен? Жылап қойса. Илшатның шиғыры жылата. Жылатама, жылатама. Жылата да жылата да мында. Суан, Сен суан. соған ішіп ашап қарамайсың. Міне кескен уақытта ең қызығы шу, міне кесесің мәселен бір нәрсе пішіресің, и ашап қарайсың. Әйбәт екен. Аның ішінде Илшат бар. Қара, пародия, яңа пародия туды. Бұл бит талантлы кіші, бұл бит. Табиғаты бойынша талант. Зоопарк. Зоопаркта құпияли тауыштарыны аның тауышы білен. Илшат. Хайвандардың озвучкасын Илшат ясаған дейді. Зверополис мультфильмында. О, мен яратам ол мультфильмді. Мен аны білмеймін, мен мультфильм қарамай бетім. Міне балаларым қарамай бетім мен. Сен құма тегі іштегеннен кір, олыққына барасың, тағын бір қай іш естімесіз. Сен бетіне біздің әлі үйін қыраларында ойны білесің. Білем. Ойны баса енді музыка. Училищеда оқыған. Музыка училищесінде оқыдық, жырладық. Түрлі ойынларда, музыка құраларында ойнадық. Енді музыкаға ғашық десек те болады. Сен бейрамдарда гармондар алып ойнап жібересің соң. Гармоның бар ма? Гармон бар, хромкада ойнайым, баянда ойнайым, ләкин енді бейрамдарда. Енді бейрамдарда өзі біздің туғандар жиылған вақытта ғана мен аны ойнаштырғалайым, чөнки енді аны хәтлі профессионал түгел. Мен жүйде музыка училище профессионал болмады. Мен анда жыр неңіне бітірдім, бөлігіне бітірдім. Татар халық жыры бөлігін бітірдім. Шоңа көрі енді баянда. Халық жырынан бір қошымта. Халық жыры. Қошымта. Айдагыз енді осы жырға балайық, біргелеп. Иланма, ярсама. Жырла деп айтасыз. Жырларға құшасың бет. Жырла деп айтасыз, сізге нендей жыр керек. Жырла деп айтасыз, сізге нендей жыр керек. Ей, сізге нендей жыр керек. Сіздің үшін жырларға сандуғаш тілі керек. Ей, сандуғаш тілі керек. Индара-диндара-диндадам. Дири-дири-дири-дири-диндидин. Дири-дири-дири-дири-диндидин. Мұны музыка күлетін алсың енді ерансың. Мен каратеға ердім. Мен музыка нетмеді. Мен ашауға қара. Шат. Не? Карате. Каратында бұл помидор келешек бет. Тішіңе кірешек, тішіңе кірешек. Тішіңе, есі тішіңе. Тішіңе бұл қабасы тішіңе кірәлі ол сені азаплайша. Тішіңе? Насыл тішіңе. Дұрысы екенде Карл салаты үшін бізге помидор шері керек еді. Карл деп аталабы. Ярамаға біздің Карлға мұндай. Ярынды. Шеріген помидорда. Ең қызығы чипсы бола біздің. Чипсы. Турыдар мен сене бетін шат. Біле, мұның пышағы не бет өткен. Шат балта білән туры біләу, балта білән ярам мен. Сен жырды білесің өзің, Шат? Жырлы білем. Давай, Шынап там. Жоқ, шынап да. Мен сұрадым, сіз етмәдіңіз. Айдағыз. Сұрауға жауап бермәдіңіз. Любой жыр. Мен қоя іш істеп сұрадым, сіз жауап бермәдіңіз. Любой жыр. Бая шейсіз. Илшат. Ішсіз. Любой жыр. Ашибыз. Біттен ежат. Ненде жыр жыр. Ішін бізде. Кладка ясысың ба? Кладка ясыбыз. Брусчатка, кладка. Фитнес-тренер. Шылай ма? Қатын ішек. Қатын үшін массажер. Жара. Фитнес үшін тренажер. Ухажер да боларға мүмкін, әлбәтті. Ненде жыр жырарға? Мәселен, халық жырын. Міне, мен сізді қазір ғажапландырайым әлі. Бір бұрынғы жыр білән. Айтады. Yıldızlar söndü, bir yıldız kaldı, ulu şulpan idi, ulu şulpan idi, ulu şulpan idi. Ишат, мен көрәзәші, сен татфакта оқып, анда хорға жергенсің. Yok, Татфакта оқып, tatfakta okumadım ben. хорға жергенсің. Ben okudum KHT'de. Олдығы кәбісті ашаған, аның не кетті, реакциясы кетті. Шулай ма не? Помидорның химик Tamam bir şey var. Gül şeşkem liliyem bu liliye qarab отырады. Хатны шуңа күрә тәгә. Шулпан турында уйлапмасын өчен дә. Gül şeşkem liliyem. Шулпан булган өйләнгән Лилиягә. Шулпан Хаматова. Жігітлер, әйдәгіз, балқын саласың бұл жоқ ма? Айтам еш мен салара керектірен, ол Yok salabız mısınız bugün? Bu
Şimdi barısına salasın onu. Yok енді бұл бұлар қалай салып тұрасың? Bilmem sen bir pişirişi. Жоқ, давай ашта, былай саламыз. Yani yirek bular, Şey. değil, kuyurak bular. Не бұлар? Kuyurak. Уха болмайды точно. Barısına salsan mı? Ettim bitinde uha bilen balık aşının ayırmasın. Gara. Жігіттер салатырығыз. Сала тұрғыз. Hazır Салаттар salamız. ясыйтырығыз. Біз енді қабаттан спонсорларыбыз турында да айтайық. Жылы Оқмары. сөздерімізді, қайнар сөздерімізді. Әлігі яқты матур аш бөлмесі білен бізді Центр мебелі кибеті тәтмин етті. Сифатлы мебелінің бүтін ассортименті да улай бәйеге журналистлар урамы 56 йортта орнашқан Центр мебелі кибетінде. Центр мебели. Мына, һәм енді Келіңіз. джингларыбыз вақытында ойнап тұрам. Күшік әлігі матур эшләнмәләргә. Мына бұл матур Помидор. Истәргә бай. О, кыяр. Кыяр алырлык эшләнмәләрне безгә Индиго компаниясе килеп урнаштырды. Ашу бөлмәсенә кирип торасыгыз кичен өчен Индиго компаниясына барыгыз. Алар кухня өчен сыйфатлы, оригиналь фартуклар һәм илмәт таталар да ясыйлар. Димәк, Jingle Indigo. Indigo Group. Қуқмара. Я, тапшырыбыз ахырына якынлаша. Ого. Әлі мен чипсы турамадым. Чипсы калды әйтәлем безгә. Чипсы. Ең мөһиме, Карл салатында сухариклар түгел, кипкән ипи түгел. Сухар кипкән ипи була бит инде. Чипсы. Ни өчен дигәндә, чөнки сухари юк иде. Чипсы гына бар. Ул шундый. Бәрәңгене бәрән сәшәтмисең инде. Бәрәңге ничә тимсез бәрәңге салат. Пішкен йомырқаны. Есе, Анан шибыз. Йомырқа ашар үшін менемне? Йомырканы матурлатып кисергә була. Аннан соң менә пешкәч. Бизәгәндә. И майонез. Мен мындай бір салар керек. Әйбер. Йомырқа. Пішмәгән. Мондамы? Асысына пешеп Мен бер фокус А, сыйып. Менә, булар. Сен беләсеңме икән, юкмы икән? Менә кара, бүген бер майонезны күрсәттер дә белән. Менә бәсәм ничек аерыла пешкән күкәй һәм пешмәгән. Әйдә. Менә кара, менә алабыз мәсәлән менә бу күкәйне, менә кара, берабыз. Хоп, Башына бәреп кара. Әйләнмәй. Значит, Димәк, пешмәгән. Ә менә монысы карасаң, бу пешкән. Валла. Каян белдем Бик дисәң? яхшы майонезлар күрсәткән сиңа, бик белемле. Бик белемле мәгънәле. Әйе, молодец ул Булат Бәйрәмов. Әй, ойнайбыз. Тагын бер ысул бар, әйе, башка ысул карыйсың. Алып төшсә, димәк, пешмәгән. Пішсе. Шулай бит? Пішсе, пішмәсе де Я йомырқа. егетләр. Әле мен сезгә әйтергә онытканмын. Әйе. Сезнең каразны хәзер кап короче бер монда аш су өлкәсендә зур бер белгеч киләчәк. Кем инде? Сезнең ризыкларыгызны кабып карап, Шеф-повар. үзенең бәясен әйтәчәк һәм үзенең билгесен чыгарачак. Бәясен әле без сатабыз Кемгәдер шулай. 4, кемгәдер бәлкем 2-5, кемгәдер 2-4, кемгәдер гомумән 2 генә. Бу берничә минуттан әлеге аш мәсендә ул пәйда булачак һәм ул белгеч ролендә бүген үзем булырмын. Хәзергә тәмле көрәшебездә реклама бар. Дуслар, тәмле көрәш тапшыру үзенең кульминациясына якынлашты күреп торасыз сез. Ну, ничек? Кылчыкты калды. Кызлыра. Не килеп җитмәй монда. Ничек ашыйсың? Ready, go! Дуслар, тәмле көрәш тапшыру үзенең кульминациясына якынлашты күреп торасыз сез. Булды җегетләр, барыбер мин җиңә бу тапшыруда. Интеп җиңүче монда мин. Мин бүген рефери, мин бүген казый. Баш Мин казый, бүген баш дегустатор, баш казый да мин әйе. Арка казый да мин. прокурор. Барысы да мин. Шеф-повар. Шуңа күрә Карл. сезнең ризыкларны мин кабып караячакмын. Шуңа әйдәгез. Ну, һәр вакытта шигадәттәгечә без бу якка машинабыз. Олы кешеләрдән. Традиция. Олы кешеләрдән. Ун яктан. Үткән кешеләрдән әйе. Ун яктан. Алардан, ветераннардан. Алардан, ветеран. Беренче торып, Булат әфәнде тәкъдим итәсем килә менә Әйе, салат. салат. Карлс салаты дип атала. Карлсмы или Карл. Карл салаты. Карл. Барсаңыздар, бу Карл. Бик матур бизәгәнсең. Бик матур кояш. Кояш кебек. Кояш кебек, менә көннәр дә шундый кояш кебек булсын. Бәрәңгеләрне ничек шул кыздыра алдың син аның менә? Бәрәңге кыздыруның ысулы бик җиңел, әлбәттә. Аның өчен безгә булыша. Әйтмим инде, Әйе, реклама. Шундый бер дәне. Давай, бисмиллаһир-рахманир-рахим. Реквиз генә саласын. Жәлләмә монда. Всё включено. Ярыймы? All inclusive. All inclusive. Яра, рәхмәт. Әле берәү дә Әле агуланган. алга китсәм дә ярыймы? Берәү дә агуланган Әле бер юк. көндә ашып карамады. Менә. Оригинал. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәмле Айнур. Тәмле. Ишат. Тәмле. Помидорына бик пешмәгән. Тәмәләр пешмәгән? Сын салкын иде бит. Ас кайнаттың менә син аны. Тәмле чынлап та. Менә. Аш тарлык. 5 минуттан беләбез инде ничек икән. Чипсы ничек булат, йомшак тәме кергән име чипсының теге тызда кирәкме, нидә кирәкме?
Туз салмадыңмы әле? Салдым. Юк, майонез. Майонез һәм чипсы үзенең тузын бирә, специяларын. Биргән, бик яхшы Әйе. биргән. Бик тәмле булган. Бу инде безнең основной ризык дип әйтәсе килә. Бу борыч. Шундан гына ашыйм инде. Борыч. Борыч һәм укроп ин основной бу ризык. Бик матур бизәлеше. Бәрәңгене качан кыздырып өлгердең сәне? Бәрәңгесендә. Монда бит инде оригинал чипсыдан калды. Чипсыны Калган ясаганда. бәрәңге. Бәрәңгене яратам мин, ал баласы буларак. Соң инде. Балыкны да яратам, әйдә, бер балыкны алам. Балансы. Балыкны да алып барабыз. Борычны алмасам жарыймы? Ярый. Әйдә, бәрәңгедә. Бәрәңгедә. Устат. Бәрәңге әгерҗенеке булырга тиеш. Бәрәңгесе искиткеч. Шуны тәмле пешкән. Иң мөһиме эш киткеч булмасын. Булат. Бер әйтәсең. Яшат дустым. Бик тәмле бу. Балык. Кәкрүшкә. Балык, кәкрүшкә. Кәкрүшкә. Ну, ничек? Алшып чыгылды. Кыздыра. Ну ничек иптәш? Аның бит шунда фишка. Тузлы балык. Тузлы балык бит ул. Булырга тиеш. Бу бит диңгездән алынган. Менә үзең әйтәм, уханы. Кәкрүшкәдән соң кәкрәймәсәң 3 минутта. Димәк, әйбәт. Димәк, Яшат, котлыйм сине. рәхмәт. Булган пешкән тәмле миңа бик ошый менә. Рәхмәт. Тусы да урында, балык да бераз тузлырак. Чигесенә мин бераз салган идем тузын. Менә бит. Тагын истәп. Айнур салгандыр күрмәгәндә. Булганмы, булган. Диде, айнурга апарыйк әле. Yes, Илшат, синеке әллә сәтле төштергән. Монда безнең уха. Монда Балык уха. ашы, балык дибезендә, балык ашы уха дибез аны. Әле кайнап Уха. хәтта ки. Ухага син монда дип. Монда балык та бар. Балык салгансың. Балык та бармы ухада? Йомырка да бар, монда барысы да бар. Файдалы. Балыгын капкар рецептеләр менә иң беренче. Ухадан башлап без монда бу шарапта. Балыгы бик әйбәт. Кәкрүшкә Кәкрүшкә, шулай ук. Монда бөтен үзенең суында, үзенең тәмендә пешкән бөтен нәрсә. Тузлы балыктан соң туз җитми кебек. Әнә? Син дә килеп җиттеңме монда? Акчарлап. Ничек ашыйсың? Шаярам Айнур, тәмле. Айнур молодец. Тырыштык. Бөтен. Булган урынында барысы да балык да пешкән. Уха инде. Уха бит ул син, уха. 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 Менә монда самый Бәрәңге белән мөһим пойдет. монда. Салат импровизация. Бу катлы салатмы? Бу ТМТВ дип язылган. монда инде стәлләр импровизация салаты. Импровизация. Иң мөһиме моны күп иттереп алырга кирәк. Әйе, тәмле була дип күп алсаң. Һәм инде җиңүчесе Авыз ит кайтам кем икән. Аның җиңүчесе булат язылган менә монда. Менә монда язылган. Укысаң Айнур. Әйбәт булган бу, Яшат. Әйбәт кара. Син салатны ашап бетергән кебек. кешеләр булмый тәмне. Менә монысы үтә дә шәп. Тырыштык инде, Уга да әйбәт инде. Ну салатың ди. Я әйдә нәтиҗәмне әйтим алайса. Я җегетләр, нәтиҗә. Сез дуслармысың? Моңарчы дуслар идегезме? Бу тапшырыгы без дуслар идегезме? Ярар, ничектер. Әйдә кирәк бит не хәзер. Әйдә, Әйдә, ни белән, суифа белән, неме? суефа белән ирләрчә. Ирләрчә хәзер. Суешмыйча ток. Беләбез ди. Ризыкларыгыз пешкән барысы да. Бик җиңел булды, бик гади булды. Әллә ни күп зур тырышлык күрсәтмәдегез дә. Зато балык күп тора. Садаласа, тырышлык дип. Менә Тырыштык. салат монда бигрәк тә килеп чыккан бик Шәп, яхшы. шәп. Синең бәрәңгең, салат шул тәмле. Шуңа мин монда белмим, нисәдер аерып, ниндер шунда әйтә алмыйм сез. Кулинар бик зур осталык күрсәттегез дип. Күңелле булды сезнең белән иң мөһиме. Күңелле булды. Инде дөрес сүзгә бер үкали күрмәгез. Булай барысы да туралган, ашарлык, пешкән. Шәп. Ең ашады. Шәп. Шуңа Иң мөһиме ашарлык. Билгесе куям җегетләр. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен дип. Сез дә молодцы, сез дә булдырдыгыз. Җиренә җиткән барысы да. Булай иттереп пешерсәгез яшәргә була. Гармуш булса, яшәргә була. Гаиләгезне туендыра аласыз. Гаиләгезне. Зур рәхмәт. Шуңа инде безнең спонсорыбыздан тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара Металл Савыт заводы. Ашык акционерлык җәмгыятеннән әлегә табалар сезгә. Россиядә җитештерелгән үзебездә. Үзегез беләсез, Кукмара Сода маркасы ул вакыт белән сыналган соус саба. Германия технологиясе буенча сделано в России, ягъни бездә Россиядә җитештерелә. Уңайлыгы өчен әлеге заманча соус сабаны сез менә монда сайтта бар аның. Сайттан да интернет аша да заказ биреп,
ала аласыз. Бар фирменный кибетләре. Күк марада бар Казаныбызда. Беләсең, бу мәрмәр ислекле менә шундый яңа инновацион табалар. Сезгә дә шундыйлары эләгә. Андый табаларны юуда, чистартуда бик җиңел. Бер нәрсә ябышмый да, Пешерәсе инде хәзер. Вакытында җиренә җитеп пешә барлык ризыклар. Шундый табалар белән сезне дә бүләклибез. Ягъни Рәхмәт, Зур рәхмәт Булат. Рәхмәт. Рәхмәт. Айнур сиңа. Зур рәхмәт Булат. Я. Чакырганыңызга зур рәхмәт. Рәхмәтләнеп пешерегез. Кулинар шедеврларыгызны пешерүне дәвам итегез, һәр кочаклап дипләр. Әйдә, теләкләрегез булса, рәхмәт итегез безнең телевизион тамашачыларыбызга. Бик зур рәхмәт бүләкләрегезгә, бик зур рәхмәт чакырганыңызга, Булат. Рәхмәт, тагын шулай чакырыгыз, килегез кунакка, пешерербез, гарбуша булса без булдырабыз. Бөтен кешегә бәхет телисе килә. Бәхетле булыгыз, дуслар, елмаеп яшәгез, озын гомерләр. Рәхмәт, мин сезне яратам. Илшат Исхаков. ВКонтактеда һәм Инстаграмда бар. Контакты.ру. Дөрестән дә бик зур рәхмәт чакыруыгызга. Инде бик күңелле булды. Бергә аралаштык, пешердек, төшердек һәм инде әлбәттә шулай алга таба да пешергә язсын. Барлык шушы вакытта караучы тамашачыларга зур сәламнәребезне җибәрәбез һәм инде әлбәттә сәламәт булыгыз һәм инде киләсе очрашуларга кадәр дибез. Һәм өр-яңа җыр дип әйтәсе килә ахырда. Тәмле яшик, тәмле ашык. Кызым Раяна, сәлам. До новых встреч. До новых встреч. Сәламнәр юлыйсыз. Анпадыгызмы бер кешендә? Бер кешендә анпадыгызмы? До новых встреч. Алга тапшырдык. Алга. Тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле көрәшне TMTV телеканалынан һәр даим күзәтеп барыйк. Сау булыгыз! Ура! Сау булыгыз!